ol көне башлауга берничә мизгел кала җәмәгать. Халык җыела башлый. Безне социаль челтәрләрне куярга онытмагыз. Биредә бик шәп концерт программасы була һәм дә әлбәттә уеннар. Карагыз безне. Yoldaşlar, hürmetli konaklar, Müslüman kardeşler, rüxsat itiyoruz sizni şunday Tanay avulunun bayram günü bilen tebrik ederge. Barşamızga esenlik, sağlık, Allah Teala barşamızga esenlik, sağlık bilseydi, balalarımızga, diyenlerimizga, onuklarımızga esenlik, sağlık, esen sağlık, tiyicikte, tınışıkta, takat kıymetler, suyuna söylesin, ya Rabbim Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Şuшы бәйрәмне матур итеп оештырырга безнең шын авыл егетләр булышты, авылыбыз халкы булышты. Монда аларның үзләреннән кертелгән бүләкләрне, акчалата ярдәмнәрне оештырылган бу бәйрәм матур итеп алынган бүләкләр, кызык итеп оештырылган уеннар белән барачак.